көннәр, дускайларым! Ничек хәлләрегез? Нәрсә бу диярсез? Бу кызлар шешәдәге катырылган, туңдырылган йомырка. Инде пока ну тавыкларым йомырка салса да, мин менә шулай шешәгә тугылап тутырып куйган идем бит бер ара. Аны ничек аласың соң, аннан соң туңгач дип менә шулай шешәне кисәм дә калган өлеше аның теге әзрәк кенә йомышый башлагачтын куба. Һәм инде мин моны пакетка кире тыгып куям. Әгәр дә инде пешерер өчен менә өшегән йомыркамны шулай җебеттем. Хәзер инде миксер белән әйләндерәбез. Шушы массабызга салабыз бер аш калагы гомбагыш мае. Менә чәй содасы белән уксусны сүндереп шушы массага. Болгатып алам. Иләнгән, җылы иләнгән он белән менә шулай ипләп кенә болгатачакбыз. Һәм бер масса булганчы тикле ясыйбыз камыр. Җәйдем. Менә шушындый формада булды. Һәм инде менә шулай бүлеп-бүлеп алам тагын. Менә болай итеп тәгәрәтәм. Аңладыгыз? Камырны кире нитеп куям, каплап куям. Хәзер инде пешерергә кирәк. Менә бер бәләкәй генә төшне салып карадым. Хәзер монда су салабыз. Бу минем маем кап-кайнар түгел. Менә шундый салкын су салам. Әймегез булды. Менә су салгач, төшләрне салдым тиз-тиз генә. Хәзер инде ачам газымны. Кабарып менгәч, болгата-болгата пешерәбез һәм инде газны аннан соң кысабыз. Менә шулай итеп кабардылар. Моны инде хәзер болгатып торырга кирәк, иренмәскә. Һәм инде майдан да иртә алырга кирәк түгел. Иртә алсаң, менә шиңәчәк. Төшләрне салганчы, теге кайнар майны суытам, яңадан тагын гомбагаш мае өстим, аннан тагын салкын су салам да, төшләрне яңадан салып, менә шулай кабартып пешерәм. Партиямне салдым. Менә шушылай майны суытам, су салам, төшләрне салам, аннан пешерәм. Менә монысы пешкәне, икенче партия пешкәне монысы, беренчесе өсте. Эче менә шушындый. Инде баллап тормыйбыз. Видеодагы сыман иттереп, рәхәтләндереп пешерегез, дускайларым. Бик тәген уңышлы, әйбәт чыга торган рецепт.